Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада. Казанда милли тормыш һәм дин 10-нчы бөтен Россия татар дин әһелләре форумы башланды. Быелгы форумда шушы татар дин әһелләренә татар халкының үсеш стратегиясе эскизен тәкъдим ителәчәк. Бөек Ватан сугышында катнашканнарга мәңгелек дан. Әтинең памятнигына кулымны куеп, мин әтиемә әйттем. Мин сезне бер һәйкәлгә зиярат итим. Әстерхан татарлары бәйрәмгә әзерләнә. Безне хәзер Әстерханда гына түгел, бөтен субъектларда Россиядә беләләр. Сәхнә түрендә эра ансамбле. Без Төркем белән Екатеринбург, Мәскәү, Казан шәһәрләрендә халыкара конкурсларында күп мәртәбә җиңгәнебез бар. Мәскәүдә Самовар фест узды. Безнең мөхтәрәм кардәшләр алдында без үзенең татар җырларын җырларга тырышабыз. Казан шәһәрендә милли тормыш һәм дин 10-нчы бөтен Россия татар дин әһелләре форумы башланды. Оештыручылар быелгы форумның шигаре итеп татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның "Мин һәр вакыт дин белән милләтнең һәр икесенә тигез әһәмият бирү тарафында" дигән гыйбарәсен алдылар. Форум делегатлары белән безнең төшерү төркемендә очрашып кайтты. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Хәзерге минутларда Казаныбызның бөтен дөнья татар конгрессында милли тормыш һәм дин форумында катнашучы делегатларны теркәү эшләре алып барыла. Марсафәнде, менә Россиянең 70 төбәгеннән 1100 делегат. Билгеле инде алар ел сайын яңалары да килеп торадыр. Әйе, әлбәттә. Менә сез әйтмешли, Россиянең 70 төбәгенә алар Сахалиннан башлап Калининградка кадәр бик күп төбәкләрдән киләләр. Иң ярак төбәкләр әйткәнемчә Сахалин, Приморье крае, Магадан өлкәсе, Еврей автоном өлкәсе, Хабаровск крае, Саха-Якутия республикасы һәм башкалар. Менә яшьләренә килсәк, иң өлкән һәм иң яшь. Әйе, без ул мәгълүматны инде һәр вакыт карыйбыз. Иң өлкән делегатыбыз Калининград өлкәсеннән килгән Бөек Ватан сугышы ветераны Хаким ага Бектеев. Ул 1925 елгы, аңа быел 94 яшь. Без дә Хаким ага белән аралашып алдык. Әйтегез әле, бик авыр булмадымы килергә, ерак бит Калининград? Беләсез нәрсә? Самолетка утырдык, ул китерде. Аллаһ Тәала бирде мөмкинлек, сау-исән килдек. Сау-исән мен дир күрешәбез, әйеме? Калининградта ясадым, анда безнең оешманы мөселманнарныкын. Мин основатель религион организации мөселман Калининграда. Тимур хәзрәт, сезнең укучыгыз булып чыга инде. Да. Дингә алып китерде, намазга бастырды. Хәзер мин торам Мәскәүдә, Хаким абыны постоянно аны менән күрешәбез. Әйе, күрешеп сөйләшү иң мөһиме дип ассызыклый милләттәшләребез. Әлхәмдулилlah, ел сайын үсештә бар, халкыбызда хәзер белемнәрен дә алабыз, монда килеп без вәгазьләрендә дә, бернәмлектә дә, динебез дә, монда килү форумнар аркасында динебез дә җиңеләеп китте, алга таба китеп бардылар. Бик тә файдалы нәрсә менә берләштерә халыкларны, төрле илләрдән, өлкәләрдән килгән кешеләрне танышабыз. Бу форумның әһәмиятен аңлыйм. Безнең мөслимебездә быелгысы елны әхлак елы дип аталды. Әлбәттә, менә мин үзем шәхсән инде менә 10-нчы кат биредә катнашам икән. Беренчедән мин ассызыклап әйтер идем, һәр вакытта да дуслыкны, үзебезнең аралашу мөгамәләне һәр вакытта беренче чиратка куер идем. Төрле төбәкләрдән. Аның беренче вакытта ничек үткәрелгән, хәзер үткәргән аермасы бик тә зур. Һәр елны яңа кешеләр килә. Алар исламга тартылу белән генә түгел, безнең милләтне сакларга омтылулары күренеп тора, битараф булмаганнары. Иң зур делегацияга килгәндә ул әлбәттә инде Башкортстан Республикасы безнең күршебез, ул табигый дә, чөнки татарлар саны ягыннан да, мәчет мәдрәсәләр ягыннан да Татарстаннан кала икенче урында, аннан килүчеләр саны 131 кеше. Һәм башка форумнардан аермалы буларак, без быелгы форумда шушы татар дин әһелләренә, татар халкының үсеш стратегиясе эскизен тәкъдим ителәчәк Василий Шехразиев тарафыннан. Һәм инде әлбәттә ул дискуссион майданчыклар. Дискуссион майданчыкларының тематикасы безнең
Татар дин әһелләрен координацион советы тарафынан расланды һәм менә бүгенге көндә актуаль булган, шишу юллары кирәк булган темаларга багышланган бер дискуссион мәйданчык узачак. Һәм инде әлбәттә пленар утырышның урыны. Ул бүгенге менә быелгы форумның пленар утырышы Казань Экспо халыкара күргәзмәдә узачак. Һәм инде әлбәттә Илкам Шакиров исемендә концертлар залында. Һәм инде әлбәттә традиция рәвешендә барлык татар дин әһелләре форумы татар җәмәгатьчелеге белән берлектә, милләттәшләребез белән берлектә Болгар җыенында җыелачак. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Бөек җиңүгә багышланган тантаналы чаралар дәвам итә. Чираттагы сәяхәтебез Чуашстан Республикасы Батыр районы Татар Тимәше авылына алып килде. Биредә Бөек Ватан сугышында катнашкан барлык батырларга багышлап һәйкәл ачтылар. Татар Тимәшеннән 150-дән артык солдат фронтка китә. Шуларның 74-те туган җиренә әйләнеп кайтмый. 5 гасырга якын тарихы булган авыл игътибарга лаек. Аның бүгенге яшәеше, көн күреше белән без дә танышып кайттык. Сүз Ләйсән Хаҗиевага. Татар Тимәше бүгенге көнгә кадәр кайчан барлыкка килгәне төгәл генә билгеле булмаган борынгы авыл. Кемдер 1642 елгыдай, бәлки күпкә иртәрәктер дә. Безнең Памир абый тарихчы, аның бик зур китабы чыкты, 500-600 битле. Ул да дәлилләгән, что безнең авыл аларныкы кебек шулай борынгы дип бүгенге көнне өстебездә вазыйфа бар. Biz indi аның тарихында язмакчы булабыз. Татар Тимәшенең тарихына без әле кабат әйләнеп кайтырбыз. Тамашачыларыбызга кызыклы фактлар да ачылар. Авылның бүгенге иң зур сөенече тарихи һәйкәлен күрергә дип килдек. 2017 елның июль айында мине чакырдылар әтинең Калуга шәһәренә, әтинең җирләнгән урынын таптым, эзләп, аның памятнигына кулымы куеп, мин әтиемә әйттем. Мин сезне бер һәйкәлгә җыяр идем дип. Чынлыкта бу һәйкәлне ачу хыялын 50 елдан артык күңелемдә йөрттем ди. 1665 елда ук сугыш батырларының исемлеген барлый башлаган. Тәлгать ага аның капкасы һәр бизәгенә кадәр үзе сызып әзерләгән. Хәзер Татар Тимәшеннән фронтка киткән солдатлар фамилияләре шушы монументта. Мәңгелек хәтер урыны бу. Мәңгелек дан батырларга. Тантаналы чарага бөтен якташлар, күрше авыл халкы да җыелды. Безнең урамнан 6 кеше китте сугышка. Безнең авылныкылар. Шул күршеләрендә мондагы. Алар барсы да ятып калдылар. Авылдагыларга сугыштагыдан да авыррак булгандыр әле. Ник дисәгез, балаларны карарга, йортны тотып торырга, ашарга, ризык эзләргә, тагы сугышка да булышырга кирәк бит әле. Әтием минем 55 яшында гүриясе булды. 2 сугышта катышкан. Монда безнең әти катнашкан, алар 5 брат катнашкан, балалар барсы да монда 5 брат әтинең братлары, 5 алалар. Бәйрәмне бөтен авыл белән күмәкләшеп әзерләгәннәр. Мәчет бар, мәчеттә 5 вакыт намазга азан әйтелә. Ураза вакытларында тәрәвих намазларына йөриләр. Әлеге шимбә якшәмбедә кешеләр күбрәк була инде, башка көннәрендә азрак. Шәшелмәгән җирләрнең берсе дә шәшелмичә калмый, бөтен җирләр шәшелә, димәк авыл яши. Әлбәттә үзебезнең теләк белән кирдек. Безнең өчен инде бу бурыч кебек, чөнки безнең әби бабаларыбыз безгә шундай якты дөнья бүләк иттеләр. Авылда булган барлык ветераннарга без булышырга тырышабыз. Милләтем дип, халкым дип, алны-ялны белмичә янып яшәүче, җиң сызганып эшләүче татарларыбыз бар. Ә инде аларның хезмәтен күрсәтү, аларны данлау безнең тапшыруыбызның иң изге бурычы. Шушы хезмәттә безгә Күкмар сәүдә маркасы ярдәм итә. Ә инде бүгенге бүләгебезне шушы һәйкәлне ачуда иң башыннан ахырына кадәр торган шәхесебез Тәлгать абый Шакуровка тапшырасыбыз килә. Хөрмәтле Тәлгать абый, рәхим итеп кабул итегез, рәхәтләнеп кулланыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Булай мине шулай зурлаган өчен.
эшләрегездә уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Һава торышы нинди булуга карамастан, Кукмара савыт сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Кукмара тәмле ризык, уңайлы савыт саба. Татар Тимәше авылы турында сөйләүебезне чираттагы тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Татар Тимәше авылы, Батыр районы, Чувашстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Әстерхан татарлары бәйрәмгә әзерләнә. Безне хәзер Әстерханда гына түгел, бөтен субъектларда Россиядә беләләр. Сәхнә түрендә эра ансамбле. Без төркем белән Екатеринбург, Мәскәү, Казан шәһәрләрендә халыкара конкурсларында күп мәртәбә җиңгәнебез бар. Мәскәүдә Самовар фест узды. Безнең мөхтәрәм хәрдәшләребез алдында без үзенең татар җырларын җырларга тырышабыз һәр вакытта. ел Әстерхан татарлары өчен юбилей елы. Милләттәшләребезне берләштерүче Дуслык татар оешмасына 30 ел тула. Шушы дәвер эчендә Дуслык татар милли мәдәниятен, телен һәм татар халкының тарихын саклап калу өчен бар көчен куеп хезмәт итә. Бүген Сабан туйга һәм юбилей тантанасына әзерлек эшләре бара. Безнең төшерү төркеме алдагы зур чараларны оештыручылары белән очрашып кайтты. Татарлар тапшыруы Кояшлы Әстерхан шәһәрендә. Өлкәдә күп тә түгел, аз да түгел, 70 меңнән артык татар яши. Халык кунакчыл, юмарт, ачык йөзле. Татар дип гурланып дөньяда торалар. Алар йөрәгеннән яратып үзен телләрен сөйләп, үзләренең биюләрен, җырларын күрсәтергә безгә киләләр. Әнвәр Ибрахим улы Алмаевны Әстерханда белмәгән кеше юктыр. Менә инде дистә еллар дәвамында Дуслык татар иҗтимагый оешманы җитәкли. Чит төбәктә гомер итүче милләттәшләребезне берләштерү, туган телебезне үстерү максаты белән янып яши ул. Безнең дуслык бөтен Әстерханда торган татарларны берләштерә. Безне хәзер Әстерханда гына түгел, бөтен субъектларда Россиядә беләләр, чит илләрдә беләләр. Дуслык быел үзенең 30 еллык юбилеен билгели. Шушы узган 3 дистә ел эчендә ирешкән уңышлары да байтак. Җәмгыять вәкилләре тырышлыгы белән татар халык театры эшли, Ялкын фольклор ансамбле оешкан. Үзебезнең телне, үзебезнең байлыкны даш күтәрсен өчен татарларны күтәрер өчен яшибез. Балалар өчен Заман Нур ансамбле эшләп килә. Аның да 25 еллык тарихы бар инде. Бу урында ансамбльне ширек гасыр дәвамында җитәкләгән милли җанлы Миннура Яуваева хакында да искә алып китәсе килә. Ни кызганыч, ул инде безнең арада юк. Татарлар тапшыру архивында аның белән булган интервьюлар саклана. Бүген аның эшен балалары дәвам итә. Анимны мирасыбызны дәвам итәбез. Балалар белән җырлыйбыз, биебез, татар телендә сөйләшәбез. Тарих буенча тоже кино карыйбыз, әйе. Хәзер бездә конкурслар тоже дәвам иттек. Дипломлар бар. Дуслыктан исеме дә бит, дуслык. Чөнки без бергәләп катнашабыз, бергәләп чыгыш ясыйбыз. Хәмдер дуслык бөтен татарларны җыя. Балалар иҗат сараенда эшләүче Нур татар милли студиясына кече яшьтән үк йөри. Алар татарча бииләр, җырлыйлар, халкыбызның гореф-гадәтләрен өйрәнеп үсәләр. Дуслык халыкны дус итә, якын итә, туганлык итә. Бәйрәмләргә внимание була. Вообще монда татар халыгы бик дружный халык.
И дуслыкныкы монда бик зур бар роле бар. Дуслык оешмасы тырышлыгы белән 100 еллык тарихы булган Идел газетасы эше дә яңартылган. Габдулла Тукай исемендәге сквер һәм парк корылган. 2013 елда Татарстан Республикасы ярдәме белән бөек татар шагыйренә һәйкәл куелган. Янәшәдә генә Габдулла Тукай исемендәге 74-нче санлы урта гомум белем бирү мәктәбе эшләп килә. Если кто-то будет рассуждать, каким образом школа номер 74 стала носить имя великого татарского поэта, то у кого-то появится в мыслях, что школа это сделала специально, может быть, что-то получить, какое-то благо, может быть, что-то еще, однако нет. То есть школа была основана в 1926 году. Изначально она была национальная татарская школа. Это деревянное здание, и там учились большая часть детей татар, потому что тот микрорайон, в котором расположена школа, это действительно микрорайон, в котором компактно проживают татары. Мәктәптә татарча мөхит, балалар тырышып татарча сөйләшә, җырлар җырлый, татар теле һәм әдәбияты биредә мәҗбүри укытыла. Бу кабинетта татар теле укытабыз. Республика ярдәмендә бөтен әсбаплар, интерактив такталар, проекторлар бар. Шулай менә балаларга татар телен укытырга тырышабыз. Ничектер милләтебезне үстәргә, ниндидер мәдәни яктан аларны үстәргә, нәрсәдер яңа белән аңлатырга тырышабыз, шулай. Илһам Казан егете Әстерханга махсус татар телен укытырга дип килгән. Россия һәр почмагында татар телен укытырга мөмкинлекләр булырга тиеш. Һәм шуның өчен монда килергә булдым. Әстерханда Габдулла Тукай булганын белдем. Һәм шулай ук монда бик көчле инде татар милләте. Татарлар монда көчле, алар үзенең милләтен, рухи байлыкларын сакларга телиләр. Дуслык татар милли мәдәни оешмасы мәктәп белән тыгыз элемтәдә, китаплар, дәреслекләр белән һәр даим тәэмин итеп торалар. Бүген Дуслык милли мәдәни оешмасы зур планнар белән яши. Сабан туйга һәм августта узачак Дуслык оешмасы юбилеена әзерлек алып барыла. Бик күп кунаклар чакырыла. Дуслык минем өчен ярты гомрем минем. Мин бит дуслыкта 89 елдан оешкан елыннан бирле. Монда җыелган төрле халык, төрле яшьтә, төрле һөнәрчеләр, әмма ләкин алар бөтенесе дә безнең татар телен ярата, безнең мәдәниятен ярата, шуның өчен җаннарын куеп эшлиләр. Монда миңа эшләргә бик әйбәт. Безнең дуслык җәмгыяте, дуслыкта эшләгән халык бөтен безнең илебездә, Әстерханда яшәгән башка милләтләргә нык үрнәк булып торалар. Әйе, халкыбыз кайда гына яшәсә дә, һәр кемгә үрнәк. Әстерхан татарлары әби-бабаларының үрнәгендә яши. Тел, мәдәният, дин һәр вакыт беренче урында. Алга таба да шулай булсын. Роза Диатуллина, Татарлар, Әстерхан. Татар Каргалы мәдәният йортында Эра татар ансамбленең 15 еллыгын зурлап бәйрәм иттеләр. Оренбург өлкәсенең Сакмар районында балалар халык бию коллективы сон ягыннан иң саллысы. Җитәкчеләре Илсия Софиуллина кече яшьтән үк нинди белгечлекне сайлаячагын белгән. 15 ел элек 11-нче сыйныф укучысы бию ансамблен оештыра һәм ул вакытта бары тик 7 бала гына биергә теләкләрен белдерә. Бүген Эра бию коллективына 100дән артык бала йөри. Халык коллективы исеменә лаек. Сәхнә осталарының иң көчләренә 3 яшь булса, зурлары студентлар. Үзешәннәре сәләтле, хореографлары профессиональ. Фирүзә Әбсәләмова дәвам итәр. Хореограф эше белән шөгыльләнеп, учебный заведениеларга кирип, биергә үзләренең тормышын бию белән бәйләп китәләр. Андай укучыларның берсе Зөлфина Әхмәтова. Коллективта 13 ел. Хәзер үзе дә хореограф. Педагогика клиентын, хореография белгечлеген тамамлап, үзем дә монда балалар яратып эшкә кирдем. Бу бит Эра позитив, актив балалар бию төркеме. Һәр кем белә. Концерт ул җитди эш. Шуңа да чыгыш алдыннан ныклы әзерлек таләп ителә. Рухи яктан гына түгел, тышкы кыяфәт тә игътибар үзәгендә. Чәчләр өрү, киенү, бизәнү.
Бүлмәләре дә нәкшен хореография бүлмәсе кебек. Дивар буенча кизгеләр һәм бию станогы. Балаларны бу төркемгә кичә яшьтән алалар, тик сойлап түгел, әтрәге булган һәр савыны. Җитәкчеләре Илсия Сафиуллина үз коллективында әлбәттә егетләрне дә күпләп күрәсе килер иде, тик алар бик аз. Бүгенге концертта 40 бию була. Аларга инде һәрбер биюдә 20, кайда 20, кайда 15 бала, кайда 25 бала. Һәрберсендә, һәрбер биюдә үзенең костюмы. Ул костюмнарны санап бетерлек түгел инде. «15 ел барышында да уку-укыту программаларын Илсия үзе планлаштыра. Яшь белгечкә Казанның Мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлауда зур ярдәм итә. Бу вакыт эчендә эра ансамбле Оренбур һәм чит өлкәләр буенча күп тапкыр чыгышлар ясап, җиңүләр яулады. Без төркем белән Екатеринбург, Мәскәү, Казан шәһәрләрендә халыкара конкурсларында күп мәртәбә җиңгәнебез бар. Шулай ук без бөтен Россия сабантуйларында Пензага һәм Курганда чыгыш ясап кайттык. Биюдә иң мөһиме ул процесстан ләззәт алу. Чөнки бу биюченең йөзендә чагыла. Без менә сәхнәгә чыга белән без аңлыйбыз ул тамашачыга охшаганын һәм без үзебез шатланабыз и яхшырак бирергә тырышабыз. Балалар сталарына рәхмәтле. Кеше яшьтән безне Илсия апай бер-беребезгә хөрмәт белән карарга өйрәтте. Хәзер инде без үсәбез, кеше төркемнәргә үрнәк күрсәтәбез. Татар Паргалы авылында балаларның хореография бию ансамблен төзү күп еллар хыял булып килде. Хәзер эрада җитәкчеләре дә авыл халкының горурлыгы. Илсия укытучы буларак бик талантлы кеше. Балаларны үзенә каратып алып, алар бик теләп йөриләр, куанып йөриләр һәм бигрәк тә төрле конкурсларда катнашып, урыннар алып кайталар. Шуңарга без дә бик куанабыз һәм аларга уңышлар телибез. Яшь талантларның күп булулары куандыра. Биюләрнең барысы да диярлек өлкә, төбәгара, халыкара фестивальләрдә бүләкләр яулаган. Ансамбль юбилей концертта. Татар халык биюләреннән тыш башка милләт заманча биюләр. Барлыгы 40 төрдәге номер күрсәтте. Җитәкченең горурлыгы шоу-балет төркеме. Минем яраткан биюләр, татарча биюләр, бөтен исәп апаган биюләрне мин яратам бик. Монда мин бик чын күңел белән йөрим. Бу минем азакка отчетным, моннан бик күңелсез китергә. Ел сайын төркемнең иң яхшы 2 вәкиленә таҗлар китерәләр. Сайлау этабы күп кырлы. Аның тырышлыгына, кешелеклегенә. Чөнки минемчә бала сәхнәдә генә матур итеп биергә тиеш түгел. Ул тормышта да чиста, намуслы дөрес кеше булырга тиеш. Бу юлы Мисс Эра 2019 исеменә бер юлы 2 кыз, Алина Салимгареева белән Динара Кульфаизова лаеклы дип табылды. Ә менә тамашачылар хөрмәтен Лениза Баширова яулады. Июнь айында Эра бию коллективының 2 төркеме Казанда узачак чираттагы Казанские узоры фестивалендә катнашачак. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Бинихая чара Самовар Фест. Мәскәүдә узган Россия милләтләре бәйрәме әнә шундый исем белән үткәрелде. Игътибар үзәгендә Мәскәү татарлары, халкыбызның моңлы җырлары, дәртле биюләре, татар халыгышлары, сый-нигъмәтләре бәйрәм кунакларын битараф калдырмады. Бәйрәмнең онытылмас мизгелләре киләсе видеоязмада. Самовар Фест фестивале Россия башкаласында 3-нче тапкыр уздырыла.
Исеменнән үк күренгәнчә, ул илебездә яшәүче халыкларның милли төсмерләрен, гореф-гадәтләрен чагылдыра. Ә милләтләр саны бездә 180-нән артып китә. Быел да бу фестиваль зурлап бәйрәм ителде. Как называется столица Татарстана? Казань, конечно же! А кто был в Казани? Поднимите руки. Можете поаплодировать. Шикарный город, шикарный. А какой чак-чак. Фестиваль Россия көненә багышланды. Чынында илебез үзенең төбәкләре һәм милләтләрнең төрлелеге белән көчле. Һәм менә рәхим итегез, бәйрәмгә килүчеләр халкыбыз моңнарында тибрәнеп, рәхәтләнеп биеделәр. Идел фольклор ансамбле чыгышын карап хозурландылар. Һәр кем үзе теләгәнчә ял итә алды. Бәйрәмгә килгән тамашачылар татар ансамбле чыгышын бик яратып кабул иттеләр. Самовар Фест фестивале кунаклары өчен бу көн тәэсирләргә бик бай булды. Үзебезнең ансамбль белән шатлыклы итеп үткәрәбез. Үзебезнең мөхтәрәм хәрдәшләребез алдында без үзебезнең татар җырларын җырларга тырышабыз һәр вакытта. Моның белән генә сюрпризлар бетмәде әле. Кунаклар өчен төбәкләр аллеясы эшләде. Анда һәр төбәк үзенең осталыгын күрсәтергә тырышты. Кулдан уеп ясалган агач сувенирлар, чүпләмле сөлгеләр, тиридән эшләнгән әйберләр, киез итәкләр, балчыктан эшләнгән әйберләр, һәр берсендә милли бизәкләр ярылып ята. Татарстан сату нуктасында Сергей Иванов кулдан эшләнгән котлау кагазы сатып алган. А необычно, у нас в Москве таких, по-моему, не делают в таком сюрреалистическом типе, что ли, можно сказать. Очень оригинально очень. Мне очень понравилось вот именно вот манера письма, росписи. Поэтому спасибо большое. Самовар Феста кайын тузына язу ысулына да өйрәнергә була иде. Снимали кусок бересты с дерева и брали писало. Самовар. Самовар Феста ил буйлап этно-туристик маршрутлар белән дә танышырга мөмкин иде. Соңыннан кунаклар дуслык әйлән-бәйләнендә катнаштылар. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хезмәтебезгә шундый зур бәя биргәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Татарлар тапшыруы дөнья гизә. Киләсе чыгарылышларда да милләт язмышы игътибар үзәгендә булыр. Сау булыгыз.